Әтиәнегезне, якын кардәшегез ничек сөйсәгез, милләтегезне дә шулай сөегез. Милләтегез өчен хезмәт итүне җаныгызга зур табыш дип санагыз. Халыкка хезмәт итү, дәүләткә дә хезмәт итү булыр. Ризаетдин Фәхретдин. Туган тел ул, әткәм, әби бабам теле иң элек. Туган телем татар теле. Татар теле, моң теле, туган теле ул Сара апа Садыйкова. Татар теле, сәнғәт теле, туган тел Әлфия апа Авзалова. Татар теле ул мөстәкил һәм камил тел. Татар теле ул фән, галимнәр теле. Туган теле ул Каюм ага Насырый. Мусәҗәли, кызыма, шаян кызым син мине, таң йолдызым син мине, йөрәгемдә вакытка шатлык җырым син мине. Татар теле ул бутырлык теле. Туган тел ул Мушәҗәлил теле. Туган тел ул балачак теле. Туган тел Нәки Исәнбәт теле. Эй, бөек татар теле. Туган тел ул Нәни Апуш, Тукай теле. Без моңлы, затлы, батыр, бөек шәхесләр теле. Без татар телендә сөйләшәбез. Улым, син ишеңне эшләдеңме? Әйе, эшләдем. Улым, син үскәч кем булырга телисең? Мин үскәч хоккейчы булам.
Шәп теләк, улым. Юк, мин коткаручы булам. Бик җаваплы эш, улым. Юк, мин футболчы булам. О, Рубинда уйнарсың, улым. Күпме телләр югалады. Менә үзебез, менә монда сөйләшүдә, әгәр дә без татар телен кулланмасак, кемгә кирәк? Менә без. Юк, мин президент булам. Улым, син татар телен белсәң, хоккейчы да, коткаручы да, футболчы да, хәтта президент та була аласың.